Законсыз төзелгән гаражлар, автомобильләр күплеге һәм уңайлыклар юклыгы. Совет урамындагы 119-нчы күп катлы йортның ишек алды әле күптән түгел генә күңелгә ятышсыз иде. Хәзер биредә тротуарлар, подъездларга кирү юллары, яшел зоналар һәм ял урыннары. До реконструкции этого двора Ишек алдын төзекләндерә башлаганчы бу участокта зоналар билгеләнмәгән иде. Әлеге ишек алды район башкарма комитеты бинасына терәлеп тора. Хәзер барысы да аны күренә, биредә эшләр 80%-ка тәмам. сейчас же путем проведения Ишек алларын төзекләндерү буенча барлык эшләрдә чиратлашып алып барылачак. Моның өчен һәр территориягә күп катлы йортларда яшәүчеләрнең теләкләрен искә алып һәм төзелеш нормаларын үтәп дизайн схема төзелгән. обновление дворов малыми архитектурами. Ишек алларына кече архитектур формалар куела, асфальт җәелә, яңа машина кую урыннары булдырыла, яктырткычлар урнаштырыла. Удовлетворительные там оставляем. Кооператив урамындагы 4-нче йорт шулай ук безнең ишек алды программасына кертелгән. Район җитәкчелеге һәм депутатлар белән очрашулар барышында яшәүчеләр үз территорияләрен төзекләндерү мәсьәләсе буенча актив фикер алышты. Участоктагы уңайлыклар һәм аның заманча күренеше өчен алар хәтта иске корылмаларны юк итәргә дә ризалашты. Әле кайчан гына биредә 2 катлы итеп төзелгән иске сарайлар тора иде. Алар барысы да алынган, территория чистартылган. Киләчәктә биредә балалар уен мәйданчыклары, ял итү урыннары һәм яшел зоналар булыр дип көтелә. Йорт янында тагы бер масштаблы реконструкция дәвам итә, тротуарлар яңара. Азактан яшәүчеләр йорт янындагы территорияләрнең яңача күренешенә шатлансын өчен ишек алларын үзгәртү бу эшләр белән бер юлы алып барыла.